21 апрельдә парламентарийлар Дәүләт Советының чираттагы утырышына җыела. Анда тикшерелә торган мәсьәләләр һәм парламент эшчәнлегендәге башка хәбәрләр белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Көн тәртибенә якынча 25 мәсьәлә кертелде. Халык ышанычлылары сәламәтлек саклау, мәдәният һәм мәгариф оешмаларында хезмәт күрсәтүләр сыйфатын бәйсез бәяләү нәтиҗәләре турында халык алдында хисап тота. Шулай ук парламентарийлар гамәлдәге берничә республика законына төзәтмәләр кертергә җыена. Ә көн тәртибенең төп темасы республика хөкүмәтенең узган елга хисабы. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин искәртеп үткәнчә, әлеге документ буенча барлык парламент комитетларында фикер алышынган. Дәүләт Советында гомуми безнең аңлашыбыз бар. Еллар җиңел түгел. Күп кенә мәсьәләләр бездән дә тормый. Шуның өчен бергә буларак без бу проблемаларны шишеп, республиканың инде менә килеп җиткән 22-нче елының планнарын тулай үтәргә дигән ният белән эшләргә дип чыгышлар булыр. Дәүләт Советы комитетларында 2021 елда республика дәүләт хакимияте башкарма органнары эшчәнлеге турында хисап буенча фикер алышуга керештеләр. Ул йомгаклау рәвешендә парламентның киләсе сессиясендә тәкъдим ителә. Һәр комитет Татарстан президенты тарафыннан Дәүләт Советына кертелгән документны үз профильле юнәлешләре буенча тикшерде. Социаль сәясәт комитеты утырышында хөкүмәтнең социаль мәсьәләләр блогына кагылышлы хисап проекты турында фикер алыштылар. 2021 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан икътисад үсешенең пандемияга кадәрге дәрәҗәсенә кайтты. Тулай төбәк продукты 3 триллион 300 миллиард сумнан артып киткән. Икътисад министрлыгы мәгълүматларына караганда, икътисади үсешнең төп факторлары сәнәгатьтә җитештерүнең яңа мөмкинлекләрен гамәлгә кертү, система барлыкка китерүче оешмаларның йөкләнешен арттыру, нефть, химия һәм машина төзелеше продуктлары җитештерүне арттыру. Приоритетной задачей является сохранение занятости. Совместно с органами местного самоуправления, центрами занятости и предприятиями проводится ежедневный оперативный мониторинг рынка труда. Текущая ситуация на рынке труда относительно стабильная. Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы вәкилләре хезмәт базарындагы хәзерге вазгыять турында сөйләде. Быелның 1 гыйнварыннан минималь хезмәт хакы 8,6% кадәр арткан, 14 мең сум тәшкил итә. Республикада бюджет өлкәсендә эшләүчеләр өчен иң аз хезмәт хакы 16,700 сум күләмендә билгеләнә. Узган ел социаль түләүләр системасы 85 социаль ярдәм чарасын үз эченә алган. Татарстан 5-нче ел рәттән ярлылык дәрәҗәсе түбән булган төбәкләр дүртлегенә керә. Парламентарийлар Татарстан территориясендә урнашкан мәдәният, сәламәтлек саклау, мәгариф, социаль хезмәт күрсәтү өлкәсендә оешмалар тарафыннан хезмәт күрсәтү шартларын бәйсез бәяләү нәтиҗәләре турында Татарстан президентының халык алдында хисабы турында фикер алышты. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышка профильле эксперт советы әгъзаларын чакырды. Парламентарийлар һәм җәмәгатьчелек, мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин һәм мәдәният министрының беренче урынбасары Юлия Әдхамованы тыңладылар. Алар үз ведомстволарының узган елдагы эшчәнлеге турында сөйләде. Бу мәгълүмат шулай ук Дәүләт Советының булачак утырышында хөкүмәт хисабына керә. Мәктәпкәчә белем алу мөмкинлеге 97% тәшкил иткән. Узган ел демография һәм мәгариф ил күләм проектлары буенча балалар бакчалары, мәктәпләр төзелгән. Күп кенә уку йортлары төзекләндерелгән. Тагын бер мөһим тема – балаларны кайнар ризык белән тукландыру. Бу аларның сәламәтлеген һәм гармониялы үсешен саклап калырга мөмкинлек бирә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә мәктәпкәчә һәм гомуми белем бирүче оешмалар җиһазландыру буенча зур эш башкарылды. Безнең тарихыбызда аның хәтле зур эш башкарылып, аның хәтле күп итеп бирелү һәм бөтен юнәлештән җиһазландыру эш алып барылганы юк иде. Менә 110 миллион сумнан артык суммага интерактив җиһазлар, өстәл уеннары, укыту методик комплектлар, матур әдәбият, язучыларның портретлары сатып алынды һәм мәктәпләргә кайтартылды. Татарстан буенча гармониялы үсеш алган һәм социаль җаваплы шәхес тәрбияләү өчен шартлар федераль күрсәткече 102%-ка үтәлгән. Мәдәни чараларда йөрүчеләр саны федераль күрсәткечедә 100%-тан артып киткән. Юлия Әдхамова шулай ук төрле форматларда уздырылган төп мәдәни һәм юбилей чаралары, шулай ук республикада тормышка ашырыла торган программалар турында сөйләде. 2021 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан Пушкин картасы программасы буенча сатылган билетлар саны буенча илдә беренче урынны алган.
Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин президентның Идел буе федераль округының тулы вәкаләтле вәкиле каршында мәгълүматны яклау буенча координацион совет утырышында катнашты. Казан шәһәре думасы депутатлары үз сессиясын үткәрде. Башкалада профильле комитет парламентарийлары иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарә конкурсында җиңүчеләрне бүләкләде. Сәяси партияларның төбәк бүлекчәләре вәкилләре иҗтимагый чараларда катнашты. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.